Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Изге җомга көнебез барчабызга да мөбарәк булсын. Соңгы вакытта татар телен өйрәнү һәм саклау турында күп сөйләшүләр бара. Кайбер кардәшләребез туган телебезгә карата битарафлык күрсәтәләр. Татар телен өйрәнү нәрсәгә кирәк диләр. Мондый фикер тарихыбызны, бай мирасыбызны белмәүдән килә. Олуг галимнәребез динебезнең төрле фәннәре буенча күп китаплар язып калдырганнар. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Бер-берегезне өйрәнер өчен, сезне төрле халыкларга һәм милләтләргә аердык. Туган телебезне өйрәнмәсәк, милли үзенчәлекләребезне сакламасак, бер-беребезне ничек танырбыз? Туган телебезне өйрәнмәү Аллаһка каршы килү була. Шуңа күрә туган телебездә гаиләләребез, туганнарыбыз, дусларыбыз белән аралашыйк, хаталар булса да, туган телебездә сөйләшик. Аллаһ Тәгалә барчабызны да үз рәхмәтеннән аермаса иде.